فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Кеше нисә гумра кылһа, ана шул гумралар хажга тиң була дип сорагандар. Кардашлар, беренчедән хаж ул фарыз гамәл. Фарыз гына ла түгел, ул ислам диненең рөкеннәренең береһе. Шуңа уны ниндидер нәфил гамәл менән алмаштырып булмай. Кеше күпме гумра кылһа ла, ул әйтә алмаячак, менә мин хәзер фарыз хажга бармаһам да була дип әйтә алмай. Әгәр кешенең мөмкинлекләре бар икән, ул хажын кылып куярга тиеш. Гумраларга килгәндә дөрес хадисләрдә әйтелгән, сахих көчле хадисләрдә ике гумра арасында булган гунахтарны Алла Таала юя дигән. Шуңа кемнең мөмкинлеге бар, бәлки кемдер якын яшәйдер, кемдер байрактыр мәсәлән. Әгәр гумраларга йөрергә мөмкинлекләре бар икән, ул йөри ала. Гунахтарны юсы гамәлләрнең береһе ислапта гумра. Хадистә шулай әйтелгән. Гумра менән икенче гумра арасында булган гунахтар юйыла. Кеше хажын кылһа, һәм Алла Таала был хажды кабул итһә, был кеше тик җәннәткә генә лаек диелгән.